Илнар хәзрәт, менә күп кеше өстәленә бака куя. Сәүдәгәрләр бака куялар, аңа арынырга ярамый диләр. Бака акча китерәме? Акчаны, малны бары тик Аллаһ Тәгалә генә бирә. Коръәни Кәримдә әйтелә, бу җир йөзендә һәрбер хайванның, һәрбер җанның, һәрбер затның да ризыгы бер Аллаһ Тәгаләдә генә диелә. Шуңа күрә инде әлбәттә ниндидер куелган бака, сын, сурәт ул акчаны бирә алмыйлар. Бу бөтенләй безнең татар халкына, мөселманнарга хас әйбер түгел. Бу бит килгән безгә чит илдән, Азиядан, диннәр, мәҗүсиләр күп булган җирдән килгән гадәт. Шуңа күрә дә мондый әйбергә ышану ул әле теге файда гына китерми түгел, ә киресенчә зыян да китерә. Чөнки бу кешене диненнән, иманыннан биздерә торган әйбер. Һәм әгәр дә дини терминнар белән әйтсәк, бу кеферлек булып санала. Аллаһ Тәгаләдән башка кемнеңдер, нәрсәнеңдер сиңа файда, зыян китерүенә ышану. Шунлыктан үзебезнең татар кешеләрен, үзебезнең мөселман кешеләрен мондай әйбердән тыелырга чакырыр идем, һәм дә ки мондай әйберләрне йортларына, өйләренә куймаска, сакламаска чакырыр идем. Ул гына түгел, бака белән бер рәттән төрле Будда сыннарын, я булмаса башка шундый сыннарны да куялар. Булар да барысы да тыелган булып санала. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең ачуын да аларга мөмкин, хәтта кайбер кешеләр саклансак, әлбәттә, дөресрәк булыр иде.